Бу атнада республикабызның район авылларында халкыбызның милли бәйрәме Сабан туйлары башлана. Татарстанда һәр авылның да үз матур гореф-гадәтләре яшәп килә. Бу көннәрдә Буа районының Исәк авылы җирлегендә дә Сабан туй бәйрәме белән бергә төбәк-ара уйнагыз гармуннар бәйгесе дә узды. Быел әлеге фестиваль гармун моңнарын яратучыларны берләштерде. Бәйрәм мизгелләрен сезнең игътибарга да тәкъдим итәбез. Исәк авылындагы Сабан туйы башланырга тора. Безнең экспресс паровоз кузгалып китте. Киләсе тукталыш Сабан туй. Сабан туйы тукталышында мәйдан гөр килә. Шулай да бәйрәм башланганчы гаҗәп паровоз ясап килгән күл ширкене осталары белән танышыйк әле. Без Сабан туйына күптән әзерләнергә тотындык иде инде. Менә балалар белән малай булышты, кыз булышты. Мәйдан тутырып гармунчылар уза. Исәк авылы Сабан туйының йөзек кашы ул төбәк-ара уйнагыз гармуннар бәйгесе. Сабан туйлар әлбәттә һәр бер төбәктә үзенең үзенчәлеге бар. Ә менә бу Әлки белән Исәк Сабан туйларын мин аеруча билгеләп әйтәсем килә. Татарстаннан тыш күрше Чувашия республикасынан да Ульян өлкәсеннән дә гармунчылар сәхнәгә чыгарга әзерләнә. Чыгыш ясарга килдем баянда уйныйм. Мен асыл яр җыр уйныйм, сезгә дә уйнап күрсәтәм. Ярый әле авылга Сабан туйына моң кайтаручы Әмир кебек сәләтле балалар һәм авыл сулышын даими кайгыртып йөрүче Ирек Закиров кебек фидакар кешеләр бар. Бу ел Сабан туй бик әйбәт. Беренчедән кыяшлы көн, җәй көне, икенчедән сизелеп тора. Бик кунаклар кайтканнар, читтән кайтканнар, халыкның көтеп алганы сизелә. Көтеп алган бәйрәмгә Сабан туйы паровозында бәйрәм кунаклары да килеп җитте. Сабан туйы бәйрәмен ачу тантанасының иң шатлыклы мизгелләре. Бөтенегезгә бик зур рәхмәт. Менә авыл һәрберебезнең туган җиребез ул. Район җитәкчелеге Татарстан Республикасының агросәнәгать ветераннары советы һәм Буа якташлык җәмгыяте тарафыннан бүләкләнүчләр арасында мөхтәрәм ветераннар да, кыр батырлары да, мәдәният хезмәткәрләре дә бар. Илгизәр Гайфетдинов кебек ярдәмчеләр игелекле хезмәтләре өчен халык алдында аерым билгеләп үтелде. Аның ярдәме белән 4 ел дәверендә без 16 авылга хәтер ташлары куйдык. Бер ел эчендә Исәк авылында ферма төзеп куйган Ранис Әхмәтҗановка да рәхмәтләрен җиткерде якташлары. Хәзер анда 50 баш савым сыеры бар. Димәк, авыл яңара, ә авыл өчен иң кирәкле һөнәр ияләре Буа ветеринар техникумында әзерләнә. Балаларны кеше яшьтән һөнәргә өйрәтү өчен без менә шушындый мәйданчык эшләдек. Ул инде безнең Буа ветеринария техникумының академия профессия дип атала. Бик күркәм башлангыч, әмма бала-чага үсмерләр өчен Сабан туйы күңел ачу ярышларда көч сынау, ә Исәктә шуның өстәвенә сәнгать осталыгы мәйданы. Алалар булса, яшь вакыт искәчләп утыра, ә бала-чага инде ул сакланып, булай да була икән, Сабан туйларда була икән дип уйлап утыра бит. Менә авылның нигезе инде бу. Сабан туйлары ул безнең гореф-гадәтләрне саклап, милләтне, динле, шул ук туганлыкның җепләрендә ныгытырган бәйрәм. Туганнарын, сыйныфташларын күрергә дип Чаллыдан ел саен Әлфия Исмәгыйлова да кайта. Бик матур була, рәхмәт җасын оештыручыларга. Бик матур авыл халкын шатландыралар. Татар халкының милли бәйрәме Африкадан килгән Оливер Мукендига да ошый. Аңа кушылып халык кына түгел, хәтта көрәшче бүләге Сабан туйы тәкәсе дә биеде. Мин татарча бик аз беләм. Бәйрәм белән дуслар. Бәйрәмнең бер өлеше булган уйнагыз гармуннар бәйгесе көрәшкә кадәр тәмамланды. Гран-при менә беренче тапкыр шулай, мин бик каты шат. Киләчәктә дә Ходай шулай катнашырга язсын иде, гармунны әле кулдан төшермәскә исәп. Көрәшче Марат Миначев та ел саен беренчелекне кулдан төшерми. Быел да ул Исәк Сабан туйы батыры. Мөршидә Җиһан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.